Безнең Дәниф бөтен дөньяны күргән, булмаган җире юк. Әллә нинди илләрдә ял иткән, Индиясы, Африкасы берсе калмаган. Әйттем бит, безнең Илмира байга бара дип. Мин кызымны простой рабочий өчен үстермәдем. Менә, пожалуйста, Чаллыда 2 фатиры бар, Сорманда 3 этажлы коттеджы салынып ята. Гаражы тулы машина, кияү, менә дигән. Көнләшеп үлсеннәр дошманнар. Базарга керсәң, Валентинаның Эльмирасын кияүен мактап сөйләве колакта яңгырап тора. Ул Мәликә апада сатучы булып эшли. Кием карарга кергән берәүгә тукый шул сүзләрен. Электән сатуда эшләде. Совет заманыннан ук гомер буе азык-төлек кибетендә сатты. Сатып алучыларга гомергә якты чырай күрсәтмәде, күзгә карап алды, каймагына су сала, әчегән сөтенә сбижи дип алдап сата иде. Кияүем миллионер дип мактанса да, һаман базарда үзе. Мәликә апа әйтмешли, бай кияүне туйдырырга пенсия гына җитми, өстәмә керем кирәк. Валентина публикага уйнарга яратучылардан. Совет чоры таргашы бит. Тормышын шул чактагыдай башкаларныкыннан шактый аермалы, тук, җитеш итеп күрсәтергә тели. Элеккеге байлыгы күптән иреп акса да, һаман хавалана, әнә, байлыгы сүздә генә булса да, йылкылдасы килеп кеше ышандырга тели. Эшкә барганда да кичке күлмәк киеп, бәйрәм прическасы ясап йөрүче кызы Эльмираны гына урнаштыра алмый интекте хатын. Ничек инде күз өстендә каш булган аның кызы һаман кияүсез, 30-ны узды бит инде. Простой кешеләрнең дә кызларын алып бетерделәр, искитмәле Эльмираны алучы юк. Кеше ни әйтер? Кая барырга? Каян табырга? Начальство, дирекция тирәсеннән эзләде кияүне Валентина. Бай булуы төп шарт иде. Ямсыз булса булсын, эшсә эшсен, тартса тартсын риза, но бай булсын. Кеше аркылы да игълан биреп тә таныштырып карады. Юк, йөреп карадылар да шатмадылар. Чөнки Эльмира ашаган савытын да җыя белми. Эшке киемендә анасына юдырып яши кызый. Буяну ясанудан калганны белми, гомергә ризык әзерләгәне юк, таләпләре генә хәтер, планкалар гына югары. Тышкы ялтырау мөһим аңа да. Кием арты кием алдылар кызга, җәйге кичтә дә кыска чәшке тун киеп, шилтәр перчаткадан кем йөри дисәң, Эльмира булды. Бурышка керә-керә яңа ел чыршысыдай итеп алтын асты анасы кызына. Бар да кеше күрсен, бай дип белсен дип эшләнде. Тик бахырның киемен киеп, алтынын тагып барыр җире юк иде. Дуамал холыклы, шәүшәләк кызның егетләре дә, дуслары да булмады. Шакырган җир булмагач, әниле кызлы икәү генә булса да, район үзәгенең бердән-бер яшел аллеясын киченә җиде урыйлар иде. Кияү табалмый аптыраган Валентинага ниһаять җай чыкты. Ул Дәниф белән танышты. Узган җәйдә шәһәр йортларына капиталь ремонт ясалды. Эшчеләрне Чаллыдан җыйганнар. Шабашкага белгечләр генә җыелмаган иде билгеле. Әтрәгәләм чүп-сәләмнәр дә күп иде. Булар арасында Дәниф тә булып чыкты. Әниләрен белә идем, күрше авылныкылар. Үз көчләре белән авырышта эшләп гомер итүчеләр. Уллар гына ни укымады, ни эшләмәде, кибет басып утырып чыкты, өйләнде, тормады, баласына алимент та түләмәде. Менә шул бәндә нәкъ Валентина кебек үк үзен әллә кемгә куеп, сүз белән хәтәр ирәеп йөрергә яратты. Үзен якыннан белмәгән кешеләрне чынлап ышандырырлык итеп сөйли. Безнең йортта торбалар алыштырганда башкалар эшләгәнне карап гел сөйләп торды. Мин буларның начальнигы, приказ гына бирәм. Акчаны миллионлап эшлим. Бөтен шәһәр йортларын ремонтлау өчен бирелгән акча минем кулдан уза, дип шапырынды. Кем икәнен белүемне әйткәч, һич читенсенмәде. Безнең ишектән чыгу белән күршеләргә дә уйдырмаларын сибәргә тотынды. Ул чакта хыялый мескен дип елмаеп кына куйган идем, Валентина шул сантехник Дәнифне кызына кияү итеп сайлап, ул миллионер дип йөри башлагач, күзләр яшьләнгәнче көлдем. Буларның да йортында Дәнифләр бригадасы сантехника алыштырган. Мин начальник, акчам күп дип
туктаусыз шапырынган Дәниф белән Валентинаның серләре килешкән. Дәнифнең ул моментта яшәр урыны булмау Валентинаның кызына кияү эзләп арган чагына туры килгән. Сүз байлыгы шиксез шәп егетнең гомере буе кибеттә бөтен район халкын алдаган карт төлкүне дә ышандырган. Алмашкаштаны пропискасы паспорты да булмаган бер йөрөмсәкне Валентина йортына кертте тәки. Килмешәк егеткә шикләнебрәк караган күрше-күлән туган тумачасының да аның Чаллыда фатирлары бар, машиналары әллә ничә. Әнә Сарманда 3 этажлы коттеджы төзелеп ята. Көнләшүдән янасыз сез, безгә бәхет ишлеп төшкәнгә чыдый алмыйсыз, дип авызларын япты. Әнисе җитәкләп апкайткан кияү Эльмирага ошады. Искитмәле бай тормыш вәгъдә иткән Зимагурга күрде дә капланды созаган кызый. Ай буе кияүне тәмледән тәмле белән сыйлап яткырганнан соң никах көнен билгеләде Валентина. Дәнифнең әни Финляндиядә ял итә, әти Төркиягә таварга китте дигәненә ышандылар. Никах алардан башка гына укылды. Син берәр машинаңны китерт рабочиларыңнан, туйга әзерләнә башлыйбыз, диюләренә дә Дәниф җавап тапты. Праваны алдырдым, аны бирмичә рульга утыра алмыйм, имеш. Танышлары аркылы правасын алып биреп куандырам дип йөргән Валентинага Дәнифнең гомердә таныклыкка укымавы, машинасы да булмавы билгеле булды. Кодаларының да КамАЗда эшләүе, 2 бүлмәле фатирдан кала башка байлыклары булмавы беленде. Җитмәсә, кияү алименттан качып йөрүче эшлексез бер мөртәт тә булып чыккач, Валентина өнсез калды. Тик кияүне себеркеләп куарга соңарды. Эльмирасы авырга узган булып чыкты. Кешегә белгертәме соң чын дөресен? Тиз арада туган тумачадан акча җыеп, запасларын кассадан алып, туйга әзерләнә башлады. Кыз өендә кадер-хөрмәткә кинәнеп, көне буе сыра эчеп, кино карап яткан кияү бу хәстәрләргә катнашып ватылмады, җаваплылыкны тулысы белән әби бабайга тапшырды. Әбисе йөзебез белән пычракка чуммыйк, кеше алдында рисвай булмыйк дип нык тырышты. Дәнифне баштан-аяк үз шутына киендерде. Эльмира исеменә кредитка иномарка алып, аны кияүнең бүләге итәргә уйладылар. Чөнки бөтен шәһәргә үзе үк тараткан кияү бай дигән сүз чынбарлыкка туры килергә тиеш иде. Кеше ах орсын имеш, шаккатсыннар. Ә кияү мескен үз бүләген ресторан янына китерерлек тә машина йөртә белми иде. Газ педален бик эзләп тә таба алмады гараж тулы машиналы нәчәлник. Дөнья яңгыратып туй ясаган Валентина акчага саекты. Кияүен өйдә асрау кешедә сүз булдырыр дип, аны каядыр урнаштырырга тырышты. 40-ка җитеп хезмәт кенәгәсе дә булмаган Әзмәүрнең исә эшкә кулы ятмады. Валентина кертә торды, кияү куыла торды. Эшкәләргә, теленә салынырга әвәз Дәнифне бер җирдә дә озак тотмадылар. Сармандагы коттедж дигән яшерен өмете калды Валентинаның. Туй вакытында кодаларының Сарманда дачабыз бар дигәннәрен ишетеп калган иде. Бәлки шунысы чындыр дип, киенеп ясанып, Эльмираны яңа иномарка руленә утыртып, Сарманга чыгып киттеләр. Коттедж дигәне 4 суты җир уртасында сәнәк көрәк саклау өчен ясалган сарай булып чыккач, анысы да кодалары сатып алган җир икәне беленгәч, Валентинаның бай кияү дигән җылы өмете төбе тамыры белән куптарылып ишлеп төште. Өмет шартлады. Рәхимсез һәм реаль чынбарлык калды. Инде 2 пенсионер тырышып-тырмашып кияү бүләгенең кредитын түлиләр. Сөрхәнтәй Дәниф белән яшь балалы Эльмираны да ашатып киендереп яталар. Эльмира зур авырлык белән табылган кияүгә сүз әйттерми, тегесе шуңа канәгать, бала акчасы белән әби бабасының пенсиясенә көн күрә. Һич эше пошмый. Ә акча җиткерә алмый азапланган Валентина базарда ялланып кием сата. Саткан арада үттереп кияүен мактый. Гараж тулы машиналар, чит илдән кайтып кермәгән кодалар, берничә катлы коттеджлар турында һаман лаф руыннан туктамый.